Бүтін дүния Татар конгрессында Татар милләтеннән булган беренче төрек генералы Шакир Яваев турында Шакир Паша эзләреннән дигән китап тәкъдим ителде. Документаль фәнни басма хакында язманы Ләлә Зайнуллина әзерләде. Пензада яшәүче милләттәшебез Фирдәүс Тумиркина үзенең ерак бабасы Шакир Яваев турында китап нәшер итте. Автор китапка язмаларны 30 ел буе туплый, архив материалларына, туганнарының истәлек хатирәләренә нигезләнә. Мөхәммәд Шакир Яваев 1855 елда Пенза өлкәсе Кашкару авылында мулла гаиләсендә туа. Җинак кына татар авылыннан булган Шакир әтисенең фатихасыннан башка Госманлы империясына укырга китә. 1874-1877 елларда Төркиядә укып, шунда яшәп кала. Киләчәктә талантлы гаскәри Госманлы империясе генерал дәрәҗәсенә ирешә. Мин бик күп архивларга да яздым. Мәскәүдә дә заниматься ителдем архивларда да, Ленинский библиотекага да. Шакир Паша әтисе үлгәч, Мөхәммәд Шәриф үлгәч, күңеле күтәрелә. Аны запрещать итмиләр безнең илгә кайтырга. Ул анда бик зур кеше булса да инде, ул кайтырга тели. Бу китап да тарихи китап, монда авылым историясы да бик интересный, революция вакытында, коллективизация вакытында. 43 бүлектән торган китап татар эшлеклесенең язмышын күрсәтә. Пенза өлкәсеннән чыккан милләттәшләребез шактый яши, аларның нәсел дәвамчылары яши. Инде менә Шакир Пашага килгәндә, ул Пенза, бүгенге Пенза өлкәсендә, Пенза губернасында дөньяга килеп, Госманлы дәүләтенә ул вакытта барып, менә хәрби өлкәдә хезмәт итеп, шундый зур дәрәҗәгә, генерал дәрәҗәсенә ирешкән безнең милләттәшебез үз вакытында төрекләрнең, Госманлының иң танылган шәхесләре Осман пашалар белән бергә хезмәт иткән һәм инде Габдулхамид Султан янында хезмәт иткән генералларның берсе. Әлбәттә, мондый шәхесләребезне барлау бик тә кирәк. Менә безнең татарлар дигәндә язучыларыбызны беләбез, сәнгать эшлеклеләрен беләбез, әмма үзебездә яшәгән, чит төбәкләрдә яшәгән. Ләкин шул ук вакытта бит әле безнең менә шушындый хәрби дәрәҗәдә, зур дәрәҗәләргә ирешкән милләттәшләребез дә бар. Ул бары тик Төркиядә генә дә түгел. Дөньяның төрле төбәкләренә сибелгән милләттәшләребезнең язмышы катлаулы, әмма уникаль. Аларның тормышы һәм эшчәнлеге турында әлегә ныклап өйрәнелмәгән. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.